بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Allah Teala'nın bizge tip bergen hem bizning vaqtni bo'lgan, jingileytgan 12 ayı var. Allah Teala o'zi da Qur'oni Karimda ayta, aylarning soni 12 dey. Amma şu 12 ay o'zaro bir-birisi bilan bir darajada bir yaxshilikda turmaylar. Alarning bar izgireklari, yaxşılıqları, üstünrekleri, alarning bar Allahu Teala'ga yaqin aytuvchilari, bar hatta Allah Teala qarşında tuyulgan ayları da, yani günah qılırga yaramagan, soğuş ızgışlar yaramagan ayları da. Şulay da менә şuшы aylar arasında redden kilüçü 3 ay ayrılıp duralar. Ol Recep ayı, Şaban ayı hem Ramazan ayı. Hem in kızığı da, in köngüllisi de derisilegi şunda, alar bitinisi redden kileler. Recep ayı, annansın Şaban, annansın indi Ramazan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eyte, Recep ayı ol Allah'ın ayıdır. Şaban ayı ol benim ayımdır. Ramazan ayı ol ümmetimnin ayıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin eytken ne şu hadisinden kurgenibizçe uk. Aylarının bar iken hatta özlerinin iyeleri de. Менә muhtaram kardeşler, eğer de kişi Ramazan ayına kirerge tilese, biz bilemiz, Ramazan ayı ol aylarının sultanı. Ramazan ayında kılgan gıybedetimiz uraza, bizning bütün günahlarımızı bitirerge sebepli. Şu ayının derecesini anlayan kişi, ol ayga ezirliksiz kire alamı. Recep, Şaban ayları bizni менә şuшы Ramazan ayına әзерли торган aylar. Аны икенче төрле әйткәндә булай дип әйтергә дә була. Рәҗәб айы ул уҗымны чәчү вакыты. Шагбан айы аны эшкәртү вакыты. Рамазан айы уңышны җыеп алу айы. Әгәр дә син вакытында чәчмәсәң, вакытында эшкәртмәсәң, нәрсә җыеп алырсың? Нәрсә урырсың? Менә бит күп кенә кешеләр дә Рамазан айында беренче көннәрдә үзләрен бик авыр хис итәләр уразага кергәч. Һәм инде уразаның ахыргы 10 көнендә, кайберләре бөтенләй 3-4 көнендә үзләрен бик тә рәхәт, бик тә җиңел итеп хис итә башлыйлар, әмма ураза Рамазан беткән була. Менә шуңа күрә дә Рамазанга әзерләнү дигән нәрсә бар. Менә шушы Шагбан айлары нәкъ шуның өчен кирәкте. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Шагбан айында иң күп ураза тота торган булган. Хәтта Аиша радиллаһу анха әйтә, ул кай вакытта Шагбан айын 9-нчы тотып Рамазанга кирип китә иде дигән. Шагбан айының уразасының дәрәҗәсен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям пәйгамбәрлекнең соңгы елларында белде. Аллаһ Тәгалә аңа соңгы айларында, соңгы елларында хәбәр итте. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кимендә ярты ай буе ураза тота торган булган Шагбан айында. Шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Шагбан айының бик фазилатлы, бик дәрәҗәле бер гыйбадәте ул да булса ураза. Әмма Шагбан айының бар тагын хәерле, бәрәкәтле киче дә. Рәҗәб айының киче мәсәлән булса Рәгаиб киче, Рамазанныкы булса Кадр киче, Шагбан айының бар Бәраәт киче. Бәраәт киче дигән сүз ул чисталык, арыну, паклык дип тәрҗемә ителә. Ягъни ниндидер начарлыктан, я булмаса ниндидер пачарак эштән арыну, аңа катнашмау дип тәрҗемә ителә. Һәм чыннан да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям көннәрдән бер көнне намаз укыган вакытта сәҗдәгә китә. Ул сәҗдәдә шуның кадәр озак тора ки, Гайша анабыз радиллаһу анха аны инде үлмәде микән бу дип янына килеп бармагын селкетеп карый.
Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бармагын үзе селкеткәч, яңадан үз урынына алып куйгач, Гайша анабыз тынычлана. Намаз беткәннән соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям узак итеп дуга кыла да, инде Гайша анабыздан сорый: "Бүген нинди кич икәнен беләсеңме син?" ди. Гайша анабыз әйтә: "Юк, белмим" ди. Аллаһы Тәгалә һәм аның илчесе яхшырак белә ди. Мин сине инде шушы сәҗдә вакытында үлмәдем икән дип курыккан идем ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Бүген шундый кич ди. Аллаһы Тәгалә үзенең кылларына тәнкыйть күзе белән, тикшерү күзе белән карый торган көн бүген ди. Һәм әгәр дә шушы төнне мин гыйбадәттә булсам, көнен ураза тотып, кичләрен намазда булсам, Аллаһы Тәгалә мине ураза тотучылар хисабыннан язып куяр ди." Шушы кичтә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә икенче хадисләрендә, Аллаһы Тәгалә әйтер икән: "Миннән гафу сораучы бар микән дип, мин аны гафу итәм" ди. "Миннән авыруларыннан шифа сораучы бармы ди, мин аңа шифасын бирермен" ди. "Миннән нинди дә булса ризык, бәрәкәт сораучы булса ди, ансын да бирермен" ди. "Нәрсә сорасалар, шуны бирермен" ди. Һәм шулай таң атканчага кадәр дәвам итәр ди. Мөхтәрәм кардәшләр, менә бу бик тә мөһим хадис. Ни өчен дигәндә, моны атарга була Аллаһы Тәгаләнең кабул итү көннәре ди. Ягъни Аллаһы Тәгалә кеше нәрсә сораса, шуны бирергә үзе әзер. Бездә дә бит әле президент оештыра бит шундый халык белән аралашу көннәрен. Анда президентка чыгып бер нәрсә әйтсәң, ул инде ахырына кадәр үтәлә. Монда бирелгән сүз әһәмиятле. Аллаһы Тәгалә әлбәттә ул бөтен президенттан, бөтен кешеләрдән дә өстенрәк. Һәм Аллаһы Тәгалә әйтә: "Ни теләсәгез, шуны сорагыз" ди. Чөнки Аллаһы Тәгалә бөтен нәрсәне дә үти ала. Шуңа күрә бу форсатны ышкындыру ул зур бер хата булыр иде. Әмма монда шундый бер әйбер дә бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Шушы кичне Аллаһы Тәгалә бик күп кешеләрнең гөнаһларын кичерер" ди. Ул кешеләрнең санының күплеген күрсәтер өчен, калб дигән кабиләнең сарыкларының тәннәрендә күпме йон бөртекләре булса, шуның кадәр кешеләрнең гөнаһларын кичерер Аллаһ Тәгалә ди. Әлбәттә, ул миллион, миллиард кына түгел. Күпме кеше сораса, шуның кадәрен кичерү дигән мәгънәгә ия. Әмма Аллаһы Тәгалә кичермәс шул кешеләрне ди, кем аңа ширек китерә. Ягъни, аннан башка кемгәдер тагын табына. Шулай ук Аллаһы Тәгалә кичермәс хәмер, арак эчкән кешеләрне, зина кылучыларны, ата-аналарын тыңламаучыларны, тәкәббер кешеләрне, туганнары белән араларын изүчеләрне. Һәм Аллаһы Тәгалә кичермәс ди, кемнең күңелендә мөселманнарга карата нәфрәт яки кешеләргә карата ачу бар ди. Менә шушы кешеләр бу төнне дә, башка төнне дә кичерелүгә лаеклы булмаслар, гөнаһларыннан тәүбә итмичә ди. Әмма инде синең шушы гөнаһларың булмаса, Аллаһы Тәгалә кичерергә әзер һәм кичерүче дә. Күргәнебезчә, мөхтәрәм кардәшләр, бу айның, бу төннең дәрәҗәләре бик зур. Бу форсатны ышкындырмаска кирәк кулдан. Ул ел сайын, көн сайын була торган әйбер түгел ул. Әмма инде белеп кабул итсәң, белеп карасаң шушы көнгә, Аллаһы Тәгалә рәхмәтеннән айырмас. Һәм иң кызыгы шунда, Рәҗәб айының рәгаиб кичен без беләбез кайсы төндә икәнен. Шәгъбан айының да беләбез нинди төндә бәрәәт кичи икәнен. Рамазанныкын белмибез кадер кичен. Шуңа күрә Рамазанныкын әллә тотып була, әллә юк. Әмма Рәҗәб һәм Шәгъбан айларының кичләрен тотып калырга тырышырга кирәк. Бәрәәт киче Шәгъбан айының уртасында 14-ннән 15-нче төненә була. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә шушы төнне уяу булып, намазда булырга, көннәрен уразада булырга насыйп әйләсә иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.